Аракай җирлегендә каршыланырга. Бүген бездә үзенең эшен дәвам итә 6-нчы бөтен Рәсәй туган як өйрәнешүләр форумы. Ниһаять, безнең якларга да килеп җитте. Татарлар кайларда гына яшәми, кайларда гына сигелмәгән, кайларда гына чәчелмәгән, кайларда яшәсәләр дә, алар үзләрен иң яхшы яклардан күрсәтәләр. Урал татарлары да аерылып тора. Сез күреп торасыз, безнең урып-гадәтләр Аллаһка шөкер бүгенге көнгә кадәр сакланып калган. Буыннан буынга күчә. Һәм тагын да бер аерылмалы нәрсәбез, ул безнең киемнәр. Бездәгедәй каелган, тапыр чигешүле каелган күлмәкләр дөньяда бик сирәк тәртип итәсем килә. Шуңа күрә без сезгә менә шушы үзебезнең матур, чибәр, уңган, булган кызларыбызның куллары белән, уста куллары белән ясалган костюмнарны сезгә күрсәтергә булдык. Карагыз әле. Тагын да шуны әйтәсем килә, дуслар. Менә тамбур чигеше ул Урал татарларына үзенчәлеге дип әйттем. Беренчедән, безнең һәр авылда үзгә бер төрле үрнәкләре бар. Алар буыннар кичә ансыдыр. Бу гореф-гадәт безнең шулай яшьләргә, явылlardan яшьләргә һәм бала-чагаларга күчә. Бу осталыкны без инде үзебездә генә түгел, киң дөньяга мастер-класслар күрсәтеп, дефилелар күрсәтеп, бар халыкка танытырга тырышабыз. Һәм инде Урал татарларының аермасы, бер аермасы менә шушы костюмнарда. Әйдәгез инде алкышлап безнең кызларыбызны тагын да бер тапкыр сәхнәдә матур итеп карап күргән. Аса Аракай авылы күлмәге. Бу күлмәкләр инде кичке күлмәкләрдә кызлар үзләренең күлмәкләрен төшереп куялар. Татар действительно очень много, и каждая этническая группа, она по-своему привлекательна, по-своему красива, по-своему отличительна. Уральские татары здесь не исключение. Поэтому мы специально решили показать то, как живут наши уральские татары, как они сохраняют наши традиции именно в этническом национальном костюме. Эти традиции у нас были несколько столетий назад. Они сохраняются, они передаются из поколения в поколение. И это как раз в тему сегодняшнего нашего форума. Я думаю,